Камил, ең бірінші сұрау шынды сеңа, не үшін сенің псевдонимің Зкам? Зкам. Ол сұрау бек қызық. Баштан мен Камил гана болырға тиіш едім. Камил жырлары. Но интернетте қарағанда анда Камиллар бик көбейді. Нендейдер никнейм ойлап шығарға керек. Шуның үшін Кам деп ойладым енді мен өзімні. Камнар да бик көбейді шунда. Шуның үшін міне Z приставкасы инглиз тілінде еме, ол қолданыла нендейдер русша айтсам ярай ма? Міне шуны. Z-приставка, она, в общем, используется в тех случаях, когда, в большинстве случаев, да, чтобы подчеркнуть единственность в своем роде. То есть the moon, the sun, и шуның үшін Зкам болдым енді. Білмеймін, музыка білән шеғарлана башладым енді мен, білмеймін, 6 яштан мекен, 7 яштан мекен. Малайлар анда машинкалар білән ерген едеймі? Машинкалар, там, автоматлар менің синтезатор болған еді. Мен бик яратқан едім. Аккордеон кішкене әне алып келген қояндыр, білмеймін. Сұрағаным yok, қоян. Бана кішкене генә аккордеон, шуны ойнап йөри едім. Әти шуны көрді де енді, һәм әйтте, бұл малайның музыкада любовь к музыке, в общем. И отправил меня в музыкальную школу. Шел в музыкальную школу, да енді мен музыканы яраттым. Сен хорға үйренген бе еттің? Хорға нешік енді, ол урок, вот музыкальный школа бар бет енді, анда сольфеджио, өзінің инструмент, һәм хор. Міне шуның үшін ерген едім. Но айталар енді аны медведь на ухо наступил дейлер, шундай кішілерге еме, мен вообще ноталарға ләкмәгән едім. Һәм рахмәт Рубиға Селимьяновна деген бір хор оқытушы болған, енді ол вафат, ол мені жырларға үйретті. Аңға бик зор рахмет, очень благодарен егіз айтты. Міне сен шәһәрге кетті, оңым шәһәм, сен шуа яхшы татарша сөйләшәсең. Бу ничек сендә қоян шундай яхшы әйбәт қойылған татар теле? Юк, әйбәт дип әйтә алмыйм инде. Произношение может әйбәт име, но кайбер сүзләрне, кайбер җөмләләрне үзегез күрәсездер инде, миңа авыр собрать воедино. Менә вакыт булгач, мин утырам, уйлыйм, бу сүзне ничек әйтергә, бу җөмләне ничек төзәргә, анда булып чыга ул. Но нишләп татар телен беләм мин? Башта мине әбием өйрәтте. Әбием белән мин гел татар телендә генә сөйләшкән идем бала чактан. Менә һәм үз татар-инглиз гимназияны бетердем, 16-нчы татар-инглиз гимназияны. Менә шунда бөтен предметлар татар телендә булды. Химия, физика, математика, бөтен предметлар. Менә белмим, татар теле шул кадәр мәктәптә булмаса име, мин татар телен онытыр идем, сөйләшмәс идем. Чөнки за стенами школы, да, мин гел татар телендә сөйләшәм. Ой, татар телендә, рус телендә сөйләшәм, то есть татар телен кулланмыйм. Моя ошибка, конечно, да, виноват. Татар телен бит ул как бы туган телем, но шулай ничектер. А вот то, что сейчас происходит, запрещают там татарский язык, да, в школах там, и это активно вопрос когда-то поднимался, сейчас что-то как-то все подутихло. Вот, это очень, я считаю, плохо. Чөнки татар телене Татарстанда татарлар җирендә еме, бала белергә тиеш дип уйлыйм. Ул нацистский призывлар түгел ниндидер, просто шундый гына. Беренче рус телендә яза башладым, рус телендә. Аннан соң вообще татар җыры ул ничектер случайно килеп чыкты. Мин язып куйган идем аранжировканы уен дигән җырга. То есть ол әле уен дигән җыр да булмады, просто язып куелган аранжировка иде бер. Тыңлыйм, юк, бу бердә рус җыры түгел, бу
скорее всего менде татар тілі. Һәм шуңа инде ойын деген жырны яздым. Вот шуны язып қойдым да, интернетқа аттым. Шуннан соң уақыт узгач, аны тыңлый башладылар. Рәхмәт шуның өчен. Һәм мин күрдем, кешегә кирәк икән ул. Үзем қызықтым, ничектер дөрес әйттемме? Қызықтым. Һәм шуннан татар телендә җырларда яза башладым. Һәм Аллаһка шөкер, кешегә ошый. Менә кайсы телдә сиңа җыр язу җиңелрәк, татарчамы, русча? Русча җиңелрәк, чынлап әйтсәм. Русча җиңелрәк. 15-20 минут кирәктер. Вакытка әйләндерсәк, бер куплетны язарга име рус телендә, менә татар телен белмим, 1 сәгать, 2 сәгать утырам. Хәзер иң беренче язганда шигырь яки җырны искә төшер? Иң беренче. Иң беренче это рус телендә. Ничә яшь булгандыр миңа, белмим, мәктәптә укыдым әллә, белмим, бер 7нче микән. 8нче класс. Ну, бик кызык ул. Первые там 3 слова знаю. Я пишу стишочки, запятые там до точки. Вот. Единственное, что помню. Уже смешно, да. Менә үзеңнең таныла башлаган вакытыңны хәтерлисеңме? Сине беләм. Ну, белмим, мин хәзер дә үземне әллә нинди там танылган кеше дип уйламыйм, хис итмим. Шундый камил булып калдым инде мин. Ну, да, кайбер вакыт там кешеләр урамда барганда, салам, Камил дип исәнләшәләр. Ну, то есть там нет какого-то сумасшедшего фанатизма. Просто берәләр, күрәләр, салам, Камил, киләләр, там, может, кто-то сфотографируется. Менә, а когда это началось? Кайчан башланды икән ул? Ну, вот уен чыккандыр 3-4 айдан соң. Может, где-то тогда. Ну, и то немного. Хәзер ул уен җыры име, ул үз гомерен яши. Ул яши, кайда распространяется, кеше аны тыңлый, ярата ул җырлы име, ә кем җырлаганын белмиләр. Менә такая участь у этой песни. Чөнки мин аны дөрес итеп интернетка чыгармадым. Надо было лицензировать, завести страницу артиста. И чтобы человек, нажимая на эту песню, переходил на страницу артиста, с этой страницы артиста он мог уже найти непосредственно артиста. А хазер ул как песня, то есть по этой песне нет никакой возможности найти кого-либо. Демәк, уен ул синең иң танылган, сине җыр. Синең беренче татар телендә язылган җыр. Сине белән танылган җыр дип әйтәләр. Ну, әле шундый интересный момент, мин рус телендә дә бит язган идем, ниме җырлар. Но алар ничектер, шундый танылган итеп чыкмадылар. Әле минем «Задыхаюсь» дигән җыр бар иде, аны в какой-то момент Василий Михайлович Василий Вакуленко имя Баста дигән. Беләсездер инде, ретвитнул как-то ее. Шуннан да анда әзрәк подписчиклар үсте минем Инстаграмда, потому что минем Твиттерда име анда язылган иде, ничек минем Инстаграм. Шуннан да әзрәк үскәннәр. Аңа да бик зур рәхмәт, белмим. Күрсә. Сәлам. Ну, менә шуның өчен инде мин ТНТ песняга 2нче сезонга бардым. Менә бардым шунда һәм анда ничек этапы отбора бар, то есть до того, как ты доходишь до телевидения, то есть этапы отбора. Беренче этап һәм икенче этап. Беренче этап анда белмим, ниндидер кешеләр утыра, аларны мин белмим, то есть беренче тапкыр күрәм, аларга үз җырларыңны җырлыйсың инде. Һәм алар әйтәләр инде, барасыңмы син дальше, юк, бармыйсыңмы микән. Һәм без 4 кеше барган идек анда. Минем бер дустым, ул җырламый име, һәм 2 җырлаган дусларым. Менә икесе җырлаган дуслар не прошли, к сожалению, первый этап, но меня как бы отправили на второй этап. Мин анда да татар җырларын күрсәттем. Просто анкетада язган идем, менә мин татар җырларын да язам. Башта рус җырларын җырлаган идем, алар аннары сырыйлар инде. А ты еще и на татарском поешь? Ну, я говорю, да, пою на татарском, а можешь исполнить? Һәм күрсәттем инде анда уен, һава, нәрсә булды микән анда. Кан дигән җыр булмаган иде әле анда. Менә
Вот. И они такие, ну давай пройдешь дальше. Андан соң второй этап, я выступал перед Вадим есімі мекен купе, то есть басты белән инде алар бергә башлаган Казголдерны. Перед ним и еще какие-то там люди были, я их не знаю. Ну, лица узнаваемые, вроде на первом сезоне кто-то из них там был, да. То есть перед ними, но они сказали, к сожалению, нет. И я их поблагодарил за то, что они уделили время и послушали весь этот вой, да, и как бы ушел. Сен бұл турда Инстаграмда бір нәрсе де yok. Или сен Ну нет, а зачем? Мен көп біріне айтмаймын Инстаграмда. То есть, эшлер Аллаға шүкір бара, эшлейбіз, яшейбіз, какие-то стремления, планы. Ну, как бы не все рассказываю, то есть все постепенно. Ничек айтмаймын деймін. Мен не яратмаймын аны. У Инстаграмны да мен завел, по сути, для того, чтобы как-то вот делиться своим творчеством. И мен шул кешеләргә мені карый торган, миңа там ничек татар телендә була ул слово подписаться. Yazılır. Вот язылган кешеләр инде миңа Инстаграмда, аларга зур рәхмәт, чөнки благодаря им я могу свою музыку распространить побольше. И то есть получить какой-то фидбэк от того, то есть заходит им эта песня или не заходит им эта песня. То есть ашима олджер, ашамыма олджер аларга. Һәм шуңа карап уже предпринимать какие-то дальнейшие действия с этой песней. Анарсын мен тоғыз сұрамын сән бересі келем. Қазір бекенде көп блогерлардан да, лайнерлар, тотар тілінде бошлаған. Алар ничектер рус тіліне көшелер де, һәм рус тілінде генә эшли башлыйлар. Шул жырчылар да шулай инде болашнайды. Моның төп себебі күбрәк аудитория, ошашылар инде. Сиңа ничек барашың инде һәм син мәсәлән бик танып китсәң, ничек менә булган? Ну, белмим, миңа язган татар тілінде язган жырлар миңа бик ошый башта. Ну, өзім язам, неме? Чөнки алар не то чтобы я себя нахваливаю сейчас, да, как-то, но алар ничектер икенчерәк яңгырыйлар микән, икенчерәк ишетеләләр. Һәм я думаю, я не буду прекращать, потому что мне нравится это делать. Ошый миңа. Сине күбрәк рус телендә дә таныйлармы? Рус телендә һәм татар телендә күбрәк? Ну, как-то поровну. То есть татар тілін тыңлаган кешеләр, алар рус тілінде тыңлыйлар. И что самое интересное, меня в первое время, сейчас уже перестали писать, в первое время писали русские люди, то что, блин, я не понимаю татарский язык, но мне нравятся твои песни. Вот, это было очень приятно. Анарсын тағын бір сұрау еді, менә сен көбісінше ешлер таңдайды екенбіз. Сеніңше, сенің субъектив фикір бүгінгі күнде еш үсмірлерде, һәм ешлерде татар тілін сақлап қалу үшін нендей адымдар жасарға тиіш? Ну, башта ешләргә кирәк бирергә нәрсә алар хәзер тыңлыйлар. То есть менә андыр-гындыр навязывать им не получится. То есть чөнки алар күрәләр бит, бар интернет, YouTube, Instagram, күрәләр. Нәрсә хәр эшләр во всем мире. То есть и әйтергә там менә татар телендә алай җырларга ярамый дип әллә нинди там еще какие-то слова, да, ну типа неправильно. Нужно давать молодежи то, что им нужно сейчас. То есть вот они хотят слушать рэп, да, почему нет рэпа на татарском? То есть его полно, но его надо его давать. Там дип-хаус какой-то на татарском, да, или там техно, всякое. То есть вот. И поэтому я думаю, то, что нужно идти в ногу со временем, Татарстану, да, татарскому языку идти в ногу со временем и давать то, что необходимо молодежи сейчас. И вот тогда, как бы, татарский, татарский язык станет не стрёмным. Барбар, вот не хочу никого обидеть, но все равно вот в большинстве случаев, да, как-то если слышат то, что это сделано на татарском, какое-то такое предвзятое отношение к этому, то, что типа, что на татарском, как это на татарском. И вот поэтому надо как-то
показать то, что на татарском языке можно делать все и очень даже круто. Мгм.